Müslüm лицейында яшь армияшчылар формасын кигән өлкән класс укучылары хәрбиләрчә түз басып байракларны алып керде. Махсус флагштокларга беркетеп, гимн астында флагларны күтәрделәр. Байрак күтәрү мөмкинлеге җәмәгать эшләрендә актив катнашучы яхшы укучы үзен үрнәк яктан күрсәтүчеләргә генә бирелә. Киләсе атнада бу вазифа башка укучыларга йөкләнәчәк. Бу уку елының иң зур яңалыгы ул һәр дүшәмбе дәүләт флагларын күтәрү һәм дәүләт гимннарын тыңлау булып тора. Укучыларыбыз белән без бу эшне бер группа укучылар белән тышта, инде башка укучылар белән мәктәп эчендә башкарабыз. Бу гамәл укучыларыбызда патриотик хисләр тәрбияли, аларда ватанпәрвәрлек хисләре тәрбияләп, укучыларыбызны инде чын дәүләтебезнең чын гражданиннары итеп таныта. Моннан тыш һәр дүшәмбе Россия Мәгариф министрлыгы проектын тормышка ашыру йөзеннән иң мөһим мәсьәләләр турында сөйләшүләр исемле класс сәгатьләре уза. Класс сәгатьләре 1-1 сыйныфлар өчен үткәрелә. Бу да безнең дүшәмбе көннәренә үткәрелә торган класс сәгатьләре булып торалар. Мөслим өчен инде ул зур яңалык дип тә әйтмәсем, чөнки безнең үзебезнең дә әдәплек дәресләре, тормыш дәресләре бар иде. Менә шушы дәресләрнең темалары белән күпчелек темалар тәңгәл киләләр. Дәресләрне класс җитәкчебез Эльвира Дамировна уздыра. Бүген 3нче дәрес булачак. Дәрестә үз фикеребезне әйтеп, бүтәннәрнең ни уйлаганын тыңлап, укытучыбыздан киңәшләр алып, дәресләрне бик файдалы үткәрәбез. Мәгариф идарәсе тәкъдиме белән марш сәгатьләре дә оештырыла. 1-1 класслар өчен атнага бер тапкыр практик дәресләр үткәрелә. Укучылар дәрестән соң стройда йөрергә өйрәнә. Безнең тагын бер яңалык ул марш сәгате. Аны безгә ОБЖ укытучы Тахир Линарович өйрәтә. Чөнки бу елда без мөһим чараларда катнашабыз. Һәр яңалык берникадәр вакыт элек гамәлгә кереп, акрынлап онытылган эшләргә нигезләнә. Укучылар да яңалыкларны дөрес кабул итеп, үзләренә файдалы һәм кирәкле мәгълүмат алып үссеннәр, ватаныбызның ныклы, ышанычлы киләчәген тәшкил итсеннәр иде. Найля Салахова, Динар Нуртдинов, Мөслим телевидениесе.